Ел башыннан алынган колын 136 баш, 50 башка артык, бәрән 750, 160 башка ким. Ел башыннан сөт җитештерү 40 590 тонна, 8 процент, ай эчендә 6319 тонна, 8 процент. Уртача бер сыерга ел башыннан 3957 килограмм, ай эчендә 616 килограмм. Ит җитештерү барысы 19 285 тонна, 4 процент, ай эчендә 3903, 112 процент. Шуның эченнән мөгезле эре терлек ите 3281 тонна, 100 процент, ай эчендә 472 тонна, 5 процент. Кош ите 15 971 тонна, 4 процент, ай эчендә 3428, 113 процент. Сатылган сөт 37 218 тонна, 7 процент, ит 19 716 тонна, 97 процент. Хуҗалыклар буенча карасак, 2019 елның июль ае белән чагыштырып, мөгезле эре терлек баш саны 647 башка артты, 2 процент. Арттыручылар, күпләп арттыручылар: Агрофирма Актаныш, Башак, Нигез, Таң, Агрофирма Чишмә, Наратлы, Чишмә, Әнәк, Ташкын, Нур. Слайдны куй, слайдны. Руслан, нишләп утырасың син анда? Саклаучылар: Нурбаян, Эконом, Саф, Тамыр, Алга. Үзгәрешсез санда калды Чиялек. Ел башына карата 575 башка артты, 2 процент. Арттыручылар: Нигез, Башак, Агрофирма Актаныш, Әнәк, Таң, Чишмә, Агрофирма Чишмә, Наратлы, Эконом, Нур. Саклаучылар: Ташкын, Тамыр, Алга, Нур, үзгәрешсез Саф, киметүче Чиялек. Ай эчендә карасак, 267 башка артты, 1 процент. Саклап кал, арттыручылар: Таң, Башак, Наратлы, Агрофирма Чишмә, Агрофирма Актаныш, саклаучылар: Тамыр, Нур, Әнәк, Эконом, Чишмә, Алга, Ташкын, үзгәрешсез Нурбаян, киметүчеләр: Нигез, Чиялек, Саф. Баш саннары буенча без администрация, управление, хуҗалык буенча соглашение төзегән идек. Шуның үтәлешен карасак, 1 августка алынган отчет белән чагыштырып, безнең Нигез 9 процентка үтәлгән, Агрофирма Актаныш 4, Башак, Таң 2, Наратлы 100, Чишмә 99,7, Әнәк, Агрофирма Чишмә 99,6, Ташкын 99, Нур 98, Тамыр 96, Эконом, Нурбаян, Алга 95, Саф 93, Чиялек 90. Баш саннары буенча тәмам. Ел башыннан хуҗалыклар буенча сөт җитештерү барлыгы 37 905 тонна, 6 процент. Узган елга карата күләмле сөт арттыручылар: Агрофирма Чишмә, Нигез, Агрофирма Актаныш, Нур, Чишмә, Башак, Наратлы. Һәм район процентыннан кимрәк, но арттырдылар Алга, Әнәк, Нурбаян, Гүзәл Ика. бу нидән күренә аларны син санамасаң да була. Ага. Күренә. Ким, ул Таң белән, Ташкын белән Таң узган елга карата ким җитештерделәр. Июль аенда хуҗалыклар буенча сөт җитештерү 58 625 центнер, 7 процент, бер сыерга 617. Экраннарда күрәсез, оранжировка бер сыерга, Нигез безнең 924 килограмм, Әнәк 900, 743, Чишмә 730, Агрофирма Чишмә 695, Нурбаян 630, Агрофирма Актаныш 626, Ташкын 619. Калганнары экраннан күренәсез, район күрсәткеченең тәмам. Сөтчелек ферма мөдирләрен экраннарда күрәсез. Оранжировкасы көнлек сөт җитештерү буенча. Аранжировка музыкантлар да була, по-моему. А? Аранжировка музыкантлар да була, по-моему. Аранжировка, по-моему. Көнлек сөткә инде аранжировка салабыз. Әгә. Ел башыннан хуҗалыклар буенча мөгезле эре терлек ите барлыгы 30 685 центнер, 99 процент. Экраннарда күрәсез яшелләрне, кызылларны. Безнең узган елга карата ким җитештерүчеләр Алга, Ташкын, Саф, Наратлы, Агрофирма Чишмә, Агрофирма Актаныш, гафу, Чиялек, Тамыр. Ай эчендә дә безнең киметүчеләр Тамыр, Башак, Агрофирма Актаныш, Чиялек, Эконом, Ташкын. Июль аенда хуҗалыклар буенча мөгезле эре терлектән тәүлеклек үсеш 756 грамм булды, үгезләрдән, 742, төшеләрдән, 758. Экранда күрәсез, безнең әйбәт үсеш төшедән дә, үгезләрдән дә алучылар, агрофирма Әнәк, Чиялек, Нурбаян, Башак, Чишмә, Ташкын, Саф, агрофирма Чишмә. Калганнары районның показателеннан кимрәк һәм. Гүзәл, мин хәл менә утырта әле беразын. Урыслар нәрсә куярга белми, әнә бит ботай инде хәзер.